Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада педагоглар һәм лагерьда ял итүче балалар юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе вәкилләре һәм автоинспекторлар белән аралаштылар. Квест форматында юл билгеләрен искә төшерделәр һәм каршылык полосаларын үттеләр. Уттан калмый, әниле уллы янгында һәлак булганнар. Фаҗига Бигәш урамында килеп чыккан. Елмаю иң яхшы дару. Хастахана клоунадасы артистлары шулай дип саный. Бу жанр актерлары нәни пациентлар янына кунакка йөри. Алар Әлмәт балалар хастаханасының хирургия бүлегендә дә булып кайттылар. Мин юл йөрү кагыйдәләрен беләм. Шундый исем астында балалар лагерендә очрашу узды. Педагоглар һәм балалар юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе вәкилләре һәм автоинспекторлар белән аралаштылар. Квест форматында балалар юл билгеләрен искә төшерделәр һәм каршылык полосаларын үттеләр. Очрашуның кульминациясе чакырылган матабат хезмәткәрләре булды. Замечательный лагерь. Как настроение у вас? Отлично, молодцы. Юность сәламәтләндерү лагерендә көн гадәти форматта башланмый. Балалар иртәнге линейкага тезелделәр, сәламләү сүзе белән аларны юл хәрәкәте иминлеге профилактикасы һәм дәүләт автоинспекциясе бүлекләре хезмәткәрләре каршы алды. Хотели бы вам напомнить о том, что летом Сезгә җәй көне юл хәрәкәте кагыйдәләренең һич кенә дә ял итмәвен, аларны белергә һәм даими рәвештә үтәргә кирәклеген искә төшерәсебез килә. Килешәсезме? Бу көнне балаларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы искә төшерергә кирәк иде. Тематик квестта җиңү шуңа бәйле булды. Станцияләрнең берсендә отрядлар юл билгеләре төшерелгән пазллар җыйдылар. Ограничение скорости, велосипедная дорожка только прямо, главная дорога, велосипедная дорожка, надземный переход, уступи дорогу. Киләсе стадияда балалар самокатларда каршылыклар полосасын үтәргә тиеш иде. Барлык конусларны әйләнеп чыгу гына түгел, ә моны көндәшләр командасына караганда тизрәк эшләү дә мөһим. Моннан тыш балалар янына кунакка аерым махсус батальонның монопатруле килде. Дәүләт автоинспекторлары аларның ике тәгәрмәчле транспортта эшләү үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Это у нас автомашина патрульный «Хавал», оборудованным спецсигналом, маячками, который несет службу на постах, обслуживающие региональные и федеральные трассы. Дальше у нас мотопатрули, которые также оборудованы спецсигналями, мигалками. И также визор имеется солнцезащитный, гарнитура Bluetooth, которой можно вести разговоры между собой. Очрашу плакатлар конкурсы белән тәмамланды. Отрядлар юл хәрәкәте куркынычсызлыгы темасына рәсемнәр ясадылар. Җиңүчеләр лагерьнең барлык отрядлары арасында бүленде. У нас отряд победил, занял первое место. Безнең отряд җиңде. Плакатлар буенча беренче урынны яулады. Менә безнең плакат. Асылы шунда ки, юлны кичкәндә һәр вакыт як-ягыңа карарга кирәк. Һәр вакыт колакчыннарны салырга, һәр вакыт игътибарлы булырга кирәк. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе һәм дәүләт автоинспекциясе бүлеге мондый профилактик очрашуларны Әлмәт районының күп кенә сәламәтләндерү лагерьларында үткәрәләр. Чарада барлыгы 262 бала һәм 35 педагог катнашты. чтобы вы помнили всегда, что вы ответственны. Сез һәр вакыт үзегезнең тормышыгыз өчен җаваплы булуыгызны истә тотыгыз. Без барлык балаларның да исән-сау булуын һәм җәйге ялдан соң үзләренең парталары артына, мәктәпләргә кайтуларын телибез. Әниле уллы янгында һәлак булганнар. Фаҗига Бигаш урамында килеп чыккан. Янгын сөндерүчеләр урында 2 зыян күрүчене табалар. Ул вакытта өлкән яшьтәге хатын-кызны аңына китерә алалар. Ә менә 46 яшьлек ир-атны инде коткарып булмый. 3нче катта балкон януы турындагы хәбәр кичке 9лар тирәсендә килә. Бу вакытта күпләр эштән кайткан иде инде. Күрше подъездда яшәүче хатын-кыз сүзләренчә аның игътибарын кычкыру тавышы җәлеп иткән. Ир-ат машиналарны алып куярга сораган. Ребята притащили потом. Егетләр аннары баскыч алып килделәр. Тәрәзәне ваттылар һәм анда инде бик көчле ялкын төтен иде. Төтен кап-кара пластик янганда шулай була.
А потом сюда мы подошли, уже выносили. Вынесли сначала женщину, сказали живая. Без килгәндә аларны алып чыгалар иде. Хатын кызны алып чыктылар. Аны исән диделәр. Ашыгыш ярдәмгә салдылар. Аннары бераздан 15 минуттан соң каты носилкаларда егетне алып чыктылар. Мин егетне беләм, ул эшә иде. Мин алып чыккан хатынны да кызгандым. Янгынга сөндерүче егетләрне дә кызгандым. Алар бик арыган иде. Фатир янган хәбәрчесе белән җиһазландырылган булган, ләкин кешеләр ниндидер сәбәпләр аркасында эвакуацияләнергә өлгермәгәннәр. Табиблар урында ук ир-атның үлемен теркиләр. Хатын-кызны аңына китергәннәр. Аны 2нче дәрәҗәдәге агулану диагнозы белән хастаханәгә салалар. Соңрак ул вафат була. Елмаю иң яхшы дару. Хастаханә клоунадасының артистлары шулай дип саный. Бу жанр актерлары хастаханәләрнең нәни пациентлары янына кунакка йөри. Казанда театр инде 15 ел эшли. Бүген клоуннар Әлмәт балалар хастаханәсендәнең хирургия бүлегендә булдылар. Яшь пациентларны куркытмас өчен артистлар тыныч кына палатага керәләр. Әлмәт балалар хирургиясенә хастаханә клоуннары килгән. Аларның театры Казанда инде 15 ел эшли. Хәзер актерлар Нефть башкаласында яшәүчеләрне дә сөендерде. Бүлек 20 пациентка исәпләнгән. Аларның кайберләре монда планлы операция өчен эләккән. Кемнеңдер ашыгыч рәвештә салганнар. Клоуннар уңай хис кичерешләр бүләк итүдән тыш тизрәк терелергә дә ярдәм итәләр дип саныйлар. Мой личный взгляд, что наша работа происходит как больше всего. Минем фикеремчә, безнең эш күбесенчә көлмәүчеләр өчен. Кемнәрне авыр ситуацияларда һәм начар кәефтән елмаю халәтенә чыгарырга мөмкин. Тимур Волков 12 ел элек клоун булган. Ул һәм аның хезмәттәшләре алдан әзерләнгән номерларсыз чыгыш ясый. Артистлар палатадагы хәлгә, балаларның кәефенә ориенталаша. Әзерлексез күңел ачу белү кайчакта зуррак нәрсәгә әверелә. Һәм менә палатада инде тулы бер импровизацияләнгән спектакль. Пожалуйста, я тут просто проходил. Спроси еще раз. Это мой тренер. Раз работает, спроси еще раз. Что весело? Сейчас уже второй раз не сработало. Давай что-нибудь другое. Просто первый раз так честно спросил, прямо они прям не ожидали. Извините, я тут просто проходил. Так, давай. Әлмәтнең 446 йортында җылылык белән тәэмин итү системаларын пресслау һәм юу үткәрелгән. Шәһәрдә җылылык сезонына әзерләнәләр. Бу герметиклыкны тикшерү һәм кыш көне агып чыгуга яки аварияларга китерергә мөмкин булган урыннарны ачыклау өчен кирәк. Эшләр план буенча бара һәм шәһәр хезмәтләре контролендә дип хәбәр итте үсеш департаменты директоры Гадил Вахитов. Барлыгы 894 йортны әзерләргә кирәк. Пилотсыз очкычлар һөҗүме куркынычы турында хәбәр итү системасын сынау 24 июль көнне көндезге сәгать 2дә Көнбатыш Капкалар районында үткәрделәр. Шәһәр администрациясе урынга чыга. Төп бурыч микрорайонда хәбәр итү сигналының никадәр яхшы ишетелүен аңлау. Аны инженерлык лицей бинасыннан җибәргәннәр. Шәһәр җитәкчелеге Әлмәтнең башка өлешләрендә дә системаның ишетелүен тикшерергә планлаштыра. Әлмәт студенты Мин профессионал Бөтен Россия олимпиадасында җиңүче булды. Ринаш Шәрифуллин программалы инженерия номинациясендә иң яхшысы. Егет Әлмәтнең 10нчы лицейында укый. Хәзер ул Казан федераль университеты студенты. Ул мәктәп эскәмиясеннән үк математика һәм физика белән кызыксына. Югары уку йортын тамамлагач Ринас магистратурага керергә җыена. Әлмәт районында физик затлар керемнәренә салым буенча бурычларның артуын теркәгәннәр. Казанда беренче ярты еллыкта Татарстанның берләштерелгән бюджетын үтәү йомгаклары буенча республика киңәшмәсе узды. Республика рәисе кайбер районнарда физик затлар керемнәренә салым буенча бурычларның артуына игътибар итте. Исемлектә Әлмәт тә кергән. Моннан тыш Рөстәм Миниханов гадиләштерелгән система буенча салым керемнәренең кимүен билгеләп үтте. Ул салым исәбенә ревизия үткәрергә һәм килеп туган проблема турында төбәк хакимиятләре дәрәҗәсендә фикер алышырга таләп итте. Важнейший резерв для
Бюджетны тулыландыру өчен салым бурычы мөһим резерв. Агымдагы елның 1 июленә ул 11 миллиардтан артык. Аны кыскарту буенча чараларны дәвам итәргә кирәк. Әлеге мәсьәлә даими рәвештә игътибар үзәгендә булырга тиеш. Знамя труда һәм Әлмәт таңнары газеталары редакцияләре иң актив язылучы бәйгесендә җиңүчеләрне бүләкләделәр. Коллектив язылу кампаниясе исемлекләреннән 200-гә якын катнашучыны билгеләде һәм лотерея форматында шәһәрнең медицина учреждениеларына 8 сертификат уйнаттылар. Чтобы не растягивать церемонию надолго, мы сразу начнем по порядку оглашать всех наших самых активных и преданных подписчиков. Җиңүчеләр исемлегендә 11-нче мәктәп, Нефтче мәдәният сарае һәм 6 Әлмәтле. Иң актив язылучы исеменә бәйге редакциянең традициясе. Моңа кадәр укучылар өчен генә түгел, хат тапшыручылар өчен дә бүләкләр уйнатылды. Әлмәт шәһәр судында урлау турындагы эшне карау башланды. Бәйрәм фатир хуҗасына 52 мең сумга төшкән. Бу акчаларны кунагы урлаган. Эш материалларыннан күргәнчә, июньдә гаепләнүче зыян күрүчегә күршесе белән кунакка килгән. Хатын-кызлар эчкәннәр, аннары өйләренә таралышканнар. Иртән фатир хуҗабикәсе акча янчыгының югалганын аңлаган. Утырышта зыян күрүче билгеләп үткәнчә 52 мең сум гына югалмаган. Утром просыпаюсь, платок на полу, гомоночку. Иртән уянсам, янчык юк, алтыннар да, акча да юк. Бу капчыкта акча да, алтын да бер урында иде. Моннан тыш хатын-кыз кунаклар аңа сыйфатсыз алкоголь эчергәннәр дип уйлый. Бәхетсез утырыштан соң ул йөри алмаган һәм ул кичне начар хәтерли. После них я неделю не могла ходить. Алардан соң мин бер атна йөри алмадым. Улым килеп дәвалады. Алар мине нәрсә белән агулаганнарын белмим, нәрсә булганын хәтерләмим. Гаепләнүче акча урлау фактын таный. Ачыклаганча, ул аларны бәйрәмне дәвам итүгә сарыф иткән. Хатын-кыз урлаган әйберләрен кире кайтарырга ниятли. Аңа урлау маддәсе буенча гаепләү белдерелгән. Ягъни чит кешенең милкен яшерен урлау һәм шактый зур зыян салу. Җәза 200 мең сумга кадәр штраф, 500 сәгатькә якын мәҗбүри эшләр яки 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү булырга мөмкин. Эш буенча хөкем карары көз көне чыгарылачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шушының белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.